Xayrlı gün. Efirda Seylan Festivalining 6-cı сезоны. Bugun ise yarım final günü. Uzgan saylab alу günlerinde ustozlarımız Elmira Kalimulina hem İlgiz Shahraziyev öz komandlarına 8'er qatnaşuchi saylab aldı. Elmira Kalimulina komandasından kelesi qatnaşuchilar finalga o'tdi. İlgiz Shahraziyev komandasından finalga kelesi qatnaşuchilar o'tdi. Finalga kimler uzar? Uzaqlamay biliriz. Безне ишет, безне кур. Безне кебек булат кур. Сәлем! Сәйләннәр ярым финалга. Әзер! Бүген бездә жюрида Зейнәп Фәрхетдинова, Уңышлар теләп калам. Эльмир Низамов, Уңышлар телим һәм күтәренке кайф белән бу сәхнәне музыка җыр белән бизәгез бүген. Рөстәм Асаев. Балалар, рәхәтләнеп җырлагыз. Хәерле сәгатьтә без башлыйбыз. Милена, сәлам. Ни өчен син менә бу җырны сайладың? Мин аны бик яратам. Мин бу җырны 7 яшьтән җырлыйм. 7 яшьтән, чынлапмы? Әйе. Шәп. Без инде Милена белән Венера апага әлеге җырны җырлап бик күп сәламнәр юлыйбыз. Киттек. Яратабыз! Венера апаны яратабыз. Венера апаны. Яратырга килдек без бу җиргә. Яратмаган йөрәк яналмай. Янамаган йөрәк түгел. Янамаган йөрәк түгел. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыгыз туган илебезне. Яратыгыз туган телебезне. Бәрнигә дә барамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бәрнигә дә барамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бу җыр бик килешә үзенә. Яратулар булмай җиңел генә. Күңелләрне мен кат яралай. Тик барыбер яратырга кирәк. Сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыгыз газиз аналарны. Яратыгыз газиз балаларны. Бәрнигә дә барамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бәрнигә дә барамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратмаган кеше яратмасын. Андыйларга яну ярамай. Яратырга кирәк Таһир кебек. Яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыгыз туган ягыгызны. Яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бәрнигә дә барамай.
Милина Хайруллина. Ауыр болашақ бүгін біздің жюриларыбызға. Милинаға зор уңышлар тілейм. Мена бик ошады, бик молодец кыз. Мына шулай янып, күзләрең янып тора. Нәрсә җырлаганың, аңлап җырлыйсың. Шул ук вакытта бии дә беләсең. Матур итеп бөтен яклап та килгән. Субханалла, машалла дип әйтергә кирәк. Уңышлар тілейм сиңа, Милина. Мена бик ошады. Рәхмәт. Илмир Низамов. Милина, бик зур рәхмәт шундый күтәренке кәеф белән башлаган өчен безнең бүгенге тапшыруны. Без бик шатбыз. Һәм мин гомумән бу җырны бик яратам. Һәм син бу җырны үзең дә яратып җырлагансың, һәм ул күренә, ул сизелә, ул сиңа бик туры килә. Һәм мин сиңа уңышлар телим. Бу җыр безнең йөрәктә, бу җыр без бик яратабыз бу җырны. Шулай ук, әлбәттә, башта матур чыкты. Каушап башлама, куркып тотынма. Барысы да матур, барысы да яхшы. Рәхмәт сезгә. Димәк, Милина, киңәшләр бик күп яңгырамады, ләкин синең белән соклауны күбрәк ишеттем мин монда. Рәхмәт сиңа бик зур нурландырган өчен безнең сәхнәбезне. Сәйд, сине икенче тапкыр узуң белән котлыйм. Бүген син безне нинди җыр белән куандырачаксың? Әнкәй мине танда уят әле. Ни өчен әлеге җырны сайладың? Бу җыр әни турында. Һәм мин бу җырны әниемә багышлыйм. Менә бит ничек дуслар, сез дә Сәйдне тыңлаганда үз әниләрегезне күз алдыгызга китерерсез. Сәйд, без сиңа уңышлар теләп калабыз һәм сине студиягә озатабыз. Сәйд, минем балачагым турында җырладың сыман, миңа тыелды инде үземне. Болыннарда атлар белән күз алдыма китердем дә инде. Инде безнең жюриларыбызда нинди тойгылар, хисләр, кичерешләр туганын инде хәзер ишетербез. Зәйнәп апа, әйдәгез, рәхим итегез. Беләсең, олыларча башкардың күп җирләрен. Менә беләсеңме, нәрсәкәй? Менә шу яшеңдә ук, менә шу Бурмалсын дип әйтәбез, матур җирләре бар бит. Шул урыннарын, менә син бүгеннән ук, әгәрдә
әйләнеп кайтып, матур итеп җырларга, бөтерә җырларга өйрәнәсең икән. Ул синең киләчәктә техника дигән әйбереңне яхшыртачак. Менә аңарга әйләнеп кайтырга кирәк һәм аның өстендә эшләргә кирәк. Ә синең бүгенге көндә менә уже матур килеп чыга. Ничек башкарылырга кирәк, шулай башкардың син бу җырны. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт, Зәйнәп апа. Инде Илмир, әйдәгез, рәхим итегез. Сәйит искиткеч җырладың. Бу минемчә бик авыр җыр. Аның беренче нотасы ук югары. Еш кына җырчыларга ишектер теге җырлый бара син югары нотага менәсең. Ә монда менә шул югары нотадан башлана һәм шул югары нотада озак тора. Әле менә бу бырмалар, мелизмлар. Минем өчен 12 яшьтә шулай җырлау, ул үзенә бер зур батырлык һәм шул вакытта син моңлы да җырладың. Техника ул әле шомара барачак. Ә менә моң ул синең менә бу кичкенә яшьтә үк сизелә. Саид бик зур молодец егет ул. Менә инде үткән конкурсларда инде тиз җырларда җырлыйдыр дийме? Бүген инде шуны озынча җырны шул кадәрле вокалист буларак бик дөрес иттереп, кинжальный звук белән бөтен инде Казанның бөтен җиренә дә барып җитерде иттереп җырладың. Һәм дә инде шулай минем йөрәгемә дә тиде бу җырлау. Хәтта күңел күземә яшьләр дә тулды. Шундай тетрәндергеч җырладың. Молодец, Анакаш. Афәрин. Шулай шушы тавышыңны шушы позиция дип атала. Шул позицияны югалтмый гына киләчәктә бик шәп җырчы булырга насыйп булсын сиңа, энем. Рәхмәт бик зур. Ай, Сәйит, син Молодец. безнең жюриларны нинди матур сүзләргә илһамландырдың бит, ә? Ярый, Сәйит, уңышлар сиңа. Киләчәктә дә әле көтеп калабыз. Әминә, син бүген һәр вакыттагыча искиткеч. Рәхмәт сиңа. Зурус. Белгәнемчә, син бүген легендар Элдермеш җырын башкарасың. Менә син бу җырны башкарырга курыкмыйсыңмы? Башкарырга курыкмыйм, чөнки бу җыр ул беренче чиратта туган як турында, мәхәббәт турында. Шуңа күрә мин бу җырны бик горурланып башкарам. Әминә, без инде сиңа уңышлар теләп калабыз. Мин сине менә бу телевизордан күзәтеп торырмын.
şişemeli. Koydum beni eldirmişken, şişmege düşemeli, şişmege düşemeli. Aman sine seyem değil, seyem aman sine değil. Sırrını şişemeli, sırrını şişemeli. Инде үсеп беткән, буйга җиткән Әминә Әхмәтҗанова. Настоящий җырчы җырлаган кебек инде. Дөресен әйткәндә, Әминәне әгәр дә болай карап тыңламасаң, ниндидер бер сәхнәгә үзе җырчы булып чыккан кыз бала башкарган кебек инде бу җырны болай тыңлаганда. Менә бик матур, әлбәттә. Тавышыңны менә барыбер без бу җырны узак күп тыңлагачтан аны җиңел генә кебек дип уйлыйбыз башкарырга. Ничектер теге уже кешенең ишеткәндә үк шунда ук җиңел генә алып җырлап китәсе килә. Әйме? Кулакта һәрвакыт яңгыраш, ул нык популярлаша. Чынлыкта исә һәрбер җырның, бигрәк тә менә бу җырның барбарның катлаулыклары бар. Әйме? Син аны матур башкарасың, әлбәттә. Һәм безнең татарча башкаруның аның үзенең бераз нечкәлекләре бар. Әлбәттә. Бу җырга бигрәк тә татарча башкару кирәк. Менә шуңа күрә аның тормышның серләре күп булгандай, башкару осталыгының да серләрен сиңа һаманда өйрәнергә киләчәктә дә. Менә шуны теләп калам. Бу башлангыч бик матур. Шуннан да Әминәгә карап, шишмә буенда шундый матур күбәләк, монда шундый матур кызлар, теге су чәчрәтеп уйнаган кебек, шундый образ бик матур. Бүтән эшләгәне, җырлаганы, биегәне барсы да килешә. Образда карап торырга да бик сөйкемле, матур кыз, менә артист шундый булырга тиеш, әлбәттә, сәхнәдә карага үзеңә тартып торасың. Менә ул ягы бар. Җыр башкаруында да хезмәтеңдә күренә. Бу этаптагы үзеңнең мөмкинчелекләреңне дөрес иттереп кулландың, гармонияда, образда. Менә шул ягы белән бик ошады. Җыр башкаруында сиңа уңышлар сеңелем. Молодец, афәрин. Әле беренче сезонга миңа килгәндә ул шундый гына бәләкәй генә иде, минем билдән генә иде, инде хәзер минем хәтле булды. Буйга гына түгел, сәләт ягыннан да бик үскән, үз өстендә бик күп эшләгән, һәм бу шуннан да сизелеп тора. Илмир Низамов, рәхим итегез. Мин бүген ниндидер ярышта утырган кебек түгел, ниндидер зур матур концертта утырып торам кебек. Чөнки һәрбер чыгыш чын артист, менә Әминә чын артист дәрәҗәсендә чыгыш ясады. Җыр ягыннан да, моң ягыннан да һәм образ ягыннан да ничек матур киенгән. Шуңа күрә безгә бүген бик авыр булачак. Бик зур рәхмәт шундый матур чыгыш өчен. Сиңа зур уңышлар телим. Рәхмәт сиңа Әминә. Син безгә шундый җыр һәм үзеңнең монда энергетикаңны бүләк иткән өчен. Озатып калабыз сине. Шиксез рәхмәт сиңа. Зәлинә, син бүген кайсы жюри айруша куркыта? Мәсәлән, мине Эльмира бу бик нык куркыта. Чөнки мин үз сезонымда катнашкач, миңа бөтен жюрилар 10 сәйләннәр куйганнар иде. Эльмира бу миңа 9 сәйлән куйган иде. Эльмира бу, мин бит барысын да хәтерлим. Зәлинә, син кемнән күбрәк куркасың? Зәйнәп ападан. Ни өчен? Зәйнәп апа бик юмарт кеше бит. Ул җырлаганда бик җитди итеп карый. Менә шулаймы? Ярый, Зәлинә, без сиңа уңышлар теләп калабыз. Зәйнәп апа бүген сиңа матур итеп кенә карасың. Gün uyana il kıyına kayaşlarında
şaklar saylanıp Barda bigat benim benim bir aylana Yaşlın şifalı nurun kırmızı bakır Kayaşta bolğan nurlardan kırmızı bakır Kayaşlın şılısı tuğla besne kaşakka Yaşamın kaderi ona dostlar şol şokta Gün uyana il kıyına kayaşlarında Altın nurlar gömestiler benim şırıma Bu bana için şunday zor podrik Tabiat şırkı kutar Ok dolkun zaman Şifana seyaylanı Kayaşlar sana Ул үзенең шәп искиткеч җырлаганын белә һәм шулай җырлый да бит. Әйдәгез бу бөек композицияны да бәяләп карыйк. Сейләндә мондый җырлар сирәгрәк, шулай бит, яңгырый. Бик шат. Безнең шундый классик җырларыбызны нашлай күтәрерлек тавышларыбыз әлбәттә туып торсын, шундый. Һәм әлбәттә моның өчен бик нык тырышлык кирәк. Сез карап торам, югары ноталарны алырга, аңарга тырышасыз, омтыласыз, эшлисез укытучыгыз белән. Ансы күренеп тора. Ничә ел инде шөгыльләнәсең? 9 Мондый серьез юнәлештә әйтергә кирәк инде, әйме? Бар бит. Үзеңә бит инде кая барганыңны белеп барырга кирәк. Синең тавышың мөмкинлекләре бар, шуңа күрә кирәкле урыннарында тагын да эшләп бетереп, бүгенге булган материалны югалтмыйча, сау сәламәт кенә терелеп, әлбәттә, тагын да сиңа матур, зур уңышларга ирешүңне теләп кенә калам. Тавышың матур. Бик курыктым дөресен әйткән Зәлинә, синең өчен ул бит суларга кирәк. Суларга кирәк. Аның бит әле сынган җирдә суларга да кымачаулый. Гипс белән чыгыш ясаган конкурсантлар бездә юк иде әле. Шулай гипс белән. Шулай ук, шулай ук җитди ук җәрәхәтләр булып чыкты. Гипс булса да, матур иттереп үзең төз басып, бер нинди лишний эмоция да юк. Вокал эшли, йөрәк эшли, баш эшли, шулай бит. Резонаторлар яңгырый, һәм дә инде бик авыр әсәрне башкардың, сеңелем. Бу бик зур, бүгенгесе синең яшькә бу высший пилотаж дип атала. Шуңа күрә укытучыңа да Аллаһ Тәгаләгә дә зур рәхмәт шундый тавыш биргәнең, әйме? Тавышыңны саклап, менә шушы юнәлештә академ вокал бик килешә, бик аны аңлап җырлыйсың. Киләчәктә дә бик күп матур ариялар, партиялар башкарып, опера җырчысы итеп күрәсе килә сезне.
шуны телим. Һәм ул шулай булыр да, Алла бирсә. Мондый җыр сайлау өчен аеруча рәхмәт. Чынлап та безнең бөек классикабыз яңгырый икән. Безнең яшьләр тавышында аның киләчәге зур булыр дип уйлыйм. Һәм бу зур кыюлык мондый җыр белән конкурска чыгу. Шуңа күрә син бик шундый кыю, бик көчле кыз дип сизәм үзеңне һәм мин сиңа зур уңышлар телим. Үзеңне дә, тавышыңны да сакла, зинһар. Әлегә сине озатып калабыз. Рәхмәт сиңа. Сәмир, сәлам. Ничек уйлыйсың, Сәмир? Киләсе турга узачаксыңмы? Әлегә белмим, но үтәсем килә. Шәп, минем дә киләсе турга бик нык үтәсе килә. Шуңа күрә, Алла бирсә, киләсе турда очрашырбыз. Уңышлар. Sana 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 kekuk Sana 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 kekuk Ay batqanda taң atqanda uzdim jırlap uramlardan Ay batqanda taң atqanda kimler yazmış yuramağan Sana kekuk, sana tanglarımны Sana kekuk, sana tünlerini Günlerime saldın kekuk mını Bıçağını aldın kimlerini Sana kekuk, sana tanglarımны Sana kekuk, sana tünlerini Günlerime saldın kekuk mını Kuşağın aldın kimlerini Sana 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 kekuk Sana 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 kekuk Ay batqanda taң atqanda Jırlımda kük Yılımda kük Mən şatlıklar Dilim sina Tuktamışa Sana kekuk Sana kekuk Sana tanglarını Sana kekuk Sana günlerini Günlerime saldın kekuk mını Kuşağın aldın kimlerini Sana kekuk, sana tanglarımны Sana kekuk, sana tünlerini Günlerime saldın kekuk mını Kuşağın aldın kimlerini Sana kekuk, sana tanglarımны Sana kekuk, sana tünlerini Günlerime saldın kekuk mını Kuşağın aldın kimlerini Günlerime saldın kekuk mını Kuşağın aldın kimlerini Инде шок отырасыз, сіз шыннан да һәммәгездә, һәрберегездә берсеннән-берсе бөек композицияләрне сайлыйлар бит әле. Алар Миңа тулайым белән ошады. Синең яшеңә карап, име? Бүтән урынын ничек алырга кирәклеген, ничек җырларга кирәклеген белеп башкарасың. Һәм шулай ук тавышыңны саклап, синең әле бит әле шундый яшең, әле синең өлгереп бетеп килә тавышың әйтегендәйме? Шуңа күрә мин сиңа әйтер идем, бүтән килеш-килбәтең белән дә вообще сәхнәгә ярап торасың, вообще әйбәт. Шәп. Мин сине әйтерим, менә музыкальная голова. Куллана беләсең тавышыңны сиңа 13-14 яшь булуына карамастан. Менә шулай кулланып, әйбәт итеп эшлисең икән. Синдә әле мин зур өметләр баглыйм. Уңышлар. Biz тавыш дип әйтәбез икән, әлбәттә, җырчы өчен тавыш ул иң мөһим әйбердер, ләкин аңа бит әле ниндидер шундый энергетика, харизма дигән әйбер кирәк. Һәм менә Самирда ул бик каты сизелә. Син үзеңә караттырасың,
ничектер бик кызып карап торган, ничек син җырлыйсың, ничек син һәр сүзне җиткерәсең. Синең менә артистизм ул шундый бик зур дәрәҗәдә дип уйлыйм мин. Һәм киләчәктә дә ул үссен. Һәм аеруча рәхмәт минем яраткан җырларымның берсен син бүген җырладың. Мин сиңа зур уңышлар телим, Самир. Рахмәт бик зур. Бөтен кешегә йөрәккә бәрә торган, килеп тия торган тембр, менә шундый матур, йомшак тембрым бар, әйме? Менә шуны инде матур иттереп, инде мутацияны үткәреп җибәреп, яхшы гына бер баритон, я бас булырга да мөмкин, әйме? Шуңа күрә шушы әйберләрне матур иттереп вообще. җибәрергә кирәк. Что ты бит бас калып китәсең? Шуңа күрә бас булырга тиеш, гел тенор түгел. Тенорлар җырлады бая. Бая тенорлар җырлады. Бу җегеттә баритон бас өмете бар. Шуңа күрә энем бик молодец. Чыннан да нәрсә җырлаганыңны белеп җырлыйсың, яратып җырлыйсың. Сиңа бик зур молодец. Рахмәт сезгә. Амин шулай булсын дип кенә теләп каласы килә инде сабый сезнең сүзләрегездән соң. Искиткеч образ. Нәрсә әйтә аласың үз образың турында? Ну, бу минем монда толымнар, муенса, корсет, монда туфлилар инде. Бик матур, күз алырлык түгел. Чыннан да асыл яр матур яр. Кайсы жюри агзасы сине күбрәк куркыта? Мине беркем дә куркытмый. Менә бит. Шен артист. Бөдре талар таң җилеңнән дирбәлә талгын гына бер сандугач өзелеп моңнарын агылдыра güzel kuş müziğin iler eytirgen eliken eliminde gelgenlerini Yol ipigeli biraz. Hisselerin sirine Konsertка килдек. Концерт бар. Концерт бара. Шундый аранжировкасы да бик не кызык. Бу җырга мондай яр ишеткән юк иде. Бөдре талар, зифат алар, ефектен киенгеннән, ләкин кайгы бозган кебек, инешкә иелгәннән, иелмәгән
Тей асыл да инде үзең, асыл. Инде дуслар, әйдәгез сезнең дә фикерегезне белеп карыйк. Асыл яр ничек җырлады? Зәйнәп Фәрхетдинова. Бик матур булды. Беренче музыка башлану белән дә бу көйгә тавыш кына түгел, ул тавышны яткыра белер микән дип тыңлый башлыйсың. Менә ул сифат синдә бар. Ансы иң мөһиме. Тавыш белән, булу белән генә түгел, чыгып теге трубит итү, акырту или там мин тавышны күрсәтәм дигән түгел, музыкада яшәргә кирәк. Әлбәттә, мондый безнең зур әсәрләребезне аны кадерләп һәм сайлый белгәнсез. Беренчедән, сайлый белгәнсез дигәннән образыңны да сайлый белгәнсең, тавышыңа күрә менә җырны да сайлагансыз, бик матур һәм шуны әйтәсе килә, синең тавышың туры түгел, синең тавышыңда гибкость дигән әйбер бар. Менә бурмалар дигән бар бит инде шул. Менә бу мелизматиканы аны узып кына китмәскә кирәк, тагын шулай ук тагын матурлап бетереп, аны өстендә эшләп алырга кирәк һәм барсы да булай да барсы да үз урынында. Әмма менә киләчәктә шул теге тагы да ныграк, тирәнтен чыгарыр өчен үзеңнең техникаларыңа, менә мелизматика өстендә ныклап эшләсәң, тагы да матуррак була. Бүгенгесе өчен мин шулай ук бик югары бал куйырым. Бүгенге бал системасы түгел, әмма барсы да яхшы. Уңышлар теләп калам сиңа. Рәхмәт бик. Яхшы ярар. Бал системасы булмаса да, аннары инде без ахырда барыбер финалистларны сайлап алачакбыз. Илмир Низамов. Асыл яр, синең исемеңдә дә асыл дигән сүз бар, фамилиясыңда асыл хуҗина дип башлана. Син менә үзеңне дә бик асыл күрсәттең, бик моңлы җырладың. Бик зур рәхмәт. Шулай ук менә шундый безнең танылган җырларны җырлаган өчен, аларны белгән өчен. Мин сиңа бер генә ниндидер шундый киңәш бирер идем. Ул һәр музыкантка, ул җырчыга да, музыкантка да, композиторга күп иттереп музыка тыңларга һәм әлбәттә безнең халык җырларын тыңларга. Минемчә синең менә тавышың ул моңнарга хас. Һәм сиңа бу өлкәдә зур уңышлар телим һәм бүген мин сине мондый матур чыгышың белән чын күңелдән котлыйм. Рәхмәт. Шуннан да Хайдар абыйның репертуарын барсы да йырып чыга алмый. Менә асыл яр әле курыкмыйча алынган. Рөстәм Асаев. Асыл ярга килгәндә, шуннан да Ағдан соң С хәрефе булса, ул бик матур фамилия инде ул, әйме? Шуңа күрә бусы шаяру, шулай киләчәге бардыр дип әйтәсе килә. Бусы шаяру булса да, асыл яр шуннан да шундый альтушкамы инде син. Шундый түбән тавышлы, матур, халык кызларга барсына да андый бәхет татымый. Бу инде шундый тембрга килгәндә дә, тесситурга килгәндә дә, җырына килгәндә дә барсы да дөрес. Менә бер киңәш кенә, теге бурма дибез дә, яхинда ул бурмалар бик кирәкми. Менә яхин ничек язган нотаны шулай җырласаң, ул дөресрәк. Син бурмаларсыз да, сама достаточно тембрың матур, отношение белән җырлау. Менә композиторны язганын җырларга кирәк, дөрес иттереп. Бер нинди дә теге вокал ягыннан мин напряжение туймадым үземдә. Бары тик шундый хис сакланып утырдым. Шуңа күрә сеңеле менә шушындай үзеңә килешә торган, менә шуша рәхәтләнеп, тембрыңны күрсәтеп, җырлый торган әсәрләр җырласыңа, классик әсәрләрне, менә шушы романсларның шундый җырлар бик тә килешә. Алар үсер өчен дә бик файдалы. Шуңа күрә уңышлар телим. Миңа бик ошады. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Күпме матур сүзләр ишетәбез. Альтушка мәсәлән, мин үземнең сүзлегемә әлбәттә бу сүзне кертергә тырышырмын. Рөстәм абый, рәхмәт сезгә бик зур. Альтушкалар бит йөрәккә бара. Юк, сопрано. Тембрга карый, сопранода, ошанда түгел. Романсларга менә шундый низкий тавышлар матур. Ну как да низкий? Низкий тавышлар гомумән матур. Менә низкий тавышлар матур бит. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сиңа асыл яр. Әлбәттә сине күрәселәребез алда алды. Теләсә, рәхим итеп сине озатабыз. Җиз кыңгырау көмеш моңнар Уйлата синең хакта. Синең хактагы уйларың яшьлеккә алып кайта. Уйлата. Ох, югары булды бүген. Синең хакта.
Hayda hakta. Илнас, распевочка ясадык. Мин сиңа нәрсә белән булыша алам, шуның белән булыштым. Һәм, әлбәттә, уңышлар телим. Бурап қарлар күмә қышның озына юллары Шын-шын иде жил тузығыда жисқыңғыра мұңнары Жисқыңғыра күмәш мұңнар уйлада сенің хоқта Сенің хоқтағы уйларың яшілікке олып қойда Уйлада жил тузығыта жисқыңғырау мұңнары Баяу алып барам екен қыштың ұзын юллары Жисқыңғырау мұңнарымда өткеннің тауышлары Ұшырашулар, қауышулар, айрылу сағышлары Qoruları күмә қышның озыны юллары Шын-шын иде жил тузығыда жисқыңғыра мұңнары Жисқыңғыра дағып қына отларда шабып қына Келер едім ештігімнен тек сені табып қына Жисқыңғыра дағып қына отларда шабып қына Yapıp bana otlarda şabıp bana Бик зур рәхмәт сиңа. Беренчедән мин бик тә Әнгам абай Атнабаевны яратам, аның шигырьләрен яратам. Аның шигырьләре җырга салынгач инде гомумән бөтен яклап җанга, йөрәккә үтеп керә икән. Аеруча шулай матур иттереп башкаргач, Зәйнәп Фәрхетдинова. Шулай, җырның төрлесе була. Җырның үзенең эштәлеге һәм аны шул эштәлегенә чыгып, дөрес тәкъдим итәргә һәм курыкмыйча тәкъдим итәргә кирәк. Менә синең кебек, ышанычлы итеп чыгып, тавышыңда бар булган матурлыгын күрсәтеп, әлбәттә, менә бүген синең барсы да яхшы чыкты. Яхшы чыкты, әле сине шундый яшь, әйтик инде период дип әйтәбез бит инде. Менә шуңа күрә ул остан да алып бетерәсе кирәк матур итеп. Но әле пока синең теге шул формироваться итә торган вакыты тавышыңның өстән дә сузып торасы килә, теге атланып чапкан кебек. Әмма менә шул bir вакыттан соң яңадан тавышың урынына утыргач, буларның барысын да эшләрсең. Сиңа менә ышанычыңны ишеңдәге югалтмыйча, үз өстеңдә эшләп, матур гына, нык кына шулай басып торуыңны телим сәхнәдә. Рәхмәт. Канатландыра беләсез инде, Зәйнәп апа. Инде сүзләрегез бик ошады бугай, бик канәгать басып тора әле Илназ безнең каршыбызда. Рөстәм Асаев. Син шундый мудрый, шундый дөрес иттереп, җырга туры килерде иттереп, үзеңнең эмоцияларың һәм
Тавышка килгәндә дә минем бер сорауым да юк синең тавышыңа. Бары тик соклану. Шундай күп еллар инде сахнада булган җырчыларның шундай теге тәҗрибәле җырчылар кебек җырлавын бик тетрәндерде мине. Бу җырда җырларында энергетика бар. Самый главный энергия бар. Менә шул энергияны югалтмайымы? Нинди генә җыр җырласаң да шундай энергичный шәп егет булып җырларга язсын. Уңышлар телим. Рәхмәт, Илмир Низамов. Илназ, мин сине чын күңелдән котлыйм, шундый матур чыгышың белән. Әлбәттә, тембрың бик матур, тембрың сыклангыч, бу җырга бик туры килә һәм менә мутациялар турында бик озак сөйләштек. Мин сиңа телим, менә шул мутациядан соң синең тавышың тагын да ныграк, тагын да матуррак булсын һәм безне барыбызны да сөендерсен. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Син барсында ишеттең, истәп бер сүз дә әйтә алмыйм, ләкин инде сине хөрмәт белән затып калам. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Әдилә, сине икенче тапка узуың белән котлыйм. Син бит инде Илгиз абый Шейхразиевның командасына эләктең һәм эләгергә теләгән идең. Шатмы? Мин әлбәттә бик шат. Беләсеңме, сиңа карап торам да, син бераз борчыласың кебек. Әйдә синең белән бер күнегү эшлик. Әзерме син? Әйдә киттек, тәндә булган бөтен борчуларны Аллабыз. Хамамнары ташлыйбыз. Ташладыңмы? Әйе. Сиңа мин уңышлар теләп калам. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр,
По сути, это техника. Техника гармония. Кішінің музыкальности барыбыз. Сағыз туған жерлерде Адилә, гомумән, кем уйлап тапты бу сезоннар ярышына, ник бу бит инде әле сайлап алугына, әле бит бу финал түгел. Нишисез сез җәмәгать, Адилә, нинди җырлар сайлыйсыз сез, ничек аларны җиткерәсез. Мин сезнең урыныңызда буласым килмәс идем, дөресен генә әйткәндә. Зәйнәп Фәрхетдинова, сездән сүз. Әйе, Әдиләне шаккатып менә тыңлап утырабыз. Ул табигать биргән тавышы белән аңарга таянып җырлады бүген. Шул биргән моңыңны син бик матур ишетәсең бу җырда һәм заманча ишетү белән ничектер катламландырып та тәкъдим итәсең. Бу синең опять-таки шул музыкальлегеңне бик каты иштән, талантлы икәнеңне күрсәтеп тора инде, әлбәттә. Һәм инде менә шушы үзеңнең бирелгән халыкчанлык күренеп тора. Халыкчанлык, менә шуңарга таянып, син әле бормалар өстендә эшлисең күренеп тора, аны кирәк борма өстендә эшләмичә булмый һәм югарыга килеп җиткәндә син аны җиңелчә генә үткәреп тә җибәрергә уйлыйсың, әмма алар өстендә дә бераз эшләп алырга кирәк, апарып җиткерергә кирәк анда. Чөнки синең менә бу гармонияга таянып, җырның матур якларын тагын да үзең күңелеңнән ачырга тырышуың күренеп тора. Бу бик тә бүгенге заманның бер яңалыгы, бүгенге тыңлаучыңа, синең тыңлаучыңа теге борынгыча башкару, элеккечә башкару, әлбәттә ул бик матур, әмма үзеңнең төсмереңә кертсәң, үз йөзеңә күрсәтү дигән сүз. Шуңа күрә ул сиңа уңышлар гына һәм теге үзеңә син плюсиклар җыерсың гына. Бик матур, табигый тавыш. Илмир Низамов, сезгә сүз. Адилә, мин сине чын күңелдән котлыйм, шундый матур чыгышың белән. Син бик җитди, бик авыр җырны сайлагансың, һәм син аны бик шулай үзенчәлекле башкардың. Мин сиңа уңышлар телим. Синең тавыш мөмкинлекләрең әле ачылыр да ачылыр, һәм алга бар. Бер кашын да куркма. Гел ничектер синең тавышың сине алга алып барсын. Мин сиңа шул юлыңда зур бәхетләр һәм уңышлар телим. Рәхмәт сиңа бүгенге чыгыш өчен. Бик рәхмәт. Менә бу ритм дигәндә мәтрүшкә җырларын бераз кайдадыр сузасың, кайдадыр җитеп бетмәй. Менә ул теге ничектер бара-бара тәгәрмәш былай сикереп куя бер җирдә, әйме? Үзеңә җайсыз. Оборотлар дигән әйбер ул оборотка бик ушыгыз китмәсен. Һәр кемдә оборотка бай түгел. Аны эшләргә кирәк или тәмлиттереп, дөрес иттереп. Яисә инде ул сиңа җайсыз теге ничектер үзеңнең размер кием түгел кебек, әйме? Шуңа күрә бу чиракта тембрың белән, матур тембрың белән дөрес иттереп, тигез иттереп җырласаң, күпкә отышлырак була. Менә шуларны аны үсә бара, нарысың әкренләп өйрәнәчәксең. Моны кайдадыр сузып, кайдадыр заманча дип кертеп, ул сиңа бүгенге көндә сиңа ул әзрәк мишать итә, русча әйткәндә. Менә шушы әйберләрне мин теләр идем киләчәктә әзрәк исәпкә алып. Дип менә шундый нәрсәләр булмасын, әйме? Бу әзрәк теге оборот дигән әйберләргә инде, ноталарга. Шуңа күрә булай Аллаһ Тәгалә биргән тембрыңны матур иттереп шулай һәр вакыт шулай елмаеп, матур күлмәкләр киеп, шундый матур җырларны җырларга да җырларга Алла бирсә. Рәхмәт сиңа, Адилә, инде без сине озатып калабыз. Рәхим итеп. Сез бүген сәйләннәребезнең 8 ярым финалисты белән таныштыгыз, инде кем финалга үткәнен сез экранда күрә аласыз. Әлегә без сезнең белән сау булашып торабыз, дөресрәге киләсе очрашуларга кадәр дип әйтәбез. Сау булыгыз, дуслар. Минем
йөрәгемнән чыга Кайнар бит, кемнәр күрсә бәлки әйләр абау дип Дәрт елгалар булып ага Чылап та мин сәйләнәрнең берсе Эзләп тап минем җырымны әйдән Дәвам ит, безнең күзләр янып тора Бу шәп бит, монда яңа буын килә Сез күрдегезме? Зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне Минем тавышым шын җырчыныкка иш Безне караушы сәлам хәерле кич Җырмаңа күмәбез әйләнә тирәнне Һәммә бездә көтеп ала сәйләнне Яңа җырлар төшерәбез кызган табадан Ышанмасаң әйләндереп тыңла яңадан Безнең сәхнәгә дә әллә килә яңа кан Яңа сулыш без барыбыз да шаяннан Сәйлән мин ул сәйлән син ул сәйлән һәммәбез Йолдызлар булырга чиратка төзелгән без Мин үзем генә түгел чыннан да меңләгәнбез Балкып яшәргә без лаеклы дип әйтәбез Минем йөрәгемнән чыга Кайнар бит, кемнәндер күрсә бәлки әйтер абау дип Дәрт елгалар булып ага Чынлап та мин сәйләннәрнең берсе Эзләп тап минем җырымны әйдә Дәвам ит, безнең күзләр янып тора Бу шәп бит, монда яңа буын килә Сез күрдегезме? Зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне Җырга моңга без күмәбез бу җиһанны Җыр дөньясы сиңа да илһам бирәме? Мин иҗатта янам сине дә көйдерәм акры Бу юлымның беләм, булмас ахыры Без идек, сәйләнәдек сибелдек Татар егет кызларының асылары без идек Безне ишет, безне күр, безне кебек була күр Әйдә без дулкында булыйк, безнең белән бергә кер Хыялымны ачык күрәм, мин аңа барам Йөрәктәге бу утны син сүндереп кара Син бар, мин бар, димәк җыр булыр Безнең татарның күңле һәр шәһәр булыр Минем йөрәгемнән чыга Кайнар бит, кемнәрне күрсә бәлки әйтер абау дип Дәрт елгалар булып ага Чылап та мин сәйләнәрнең берсе Эзләп тап минем җырымны әйдә Дәвам ит, безнең күзләр янып тора Бу шәп бит, монда яңа буын килә Сез күрдегезме? Зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне Ышандыңмы җырыбыз? Безгә рәхим итегез Рәхим итегез Бергә дуслар булырбыз Ничек сезгә?